Хәерле көн. Без Илаһи Моң Рухи Мирас фестиваленә багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз һәм безнең кунакларыбызны мин тәкъдим итәм. Файз Рахманов Айрат Шамил улы, Мәдәният министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм иҗтимагый оешмалар белән үзара хезмәттәшлек бүлеге җитәкчесе. Сафиуллина Гөлзада Гомәр кызы, Татарстан Республикасының халык артисты, бәйгенең жюри рәисе. Макаров Геннадий Михаил улы, сәнгать фәннәре кандидаты, Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты, Татарстан Республикасының атказанга сәнгать эшлеклесе, Сафиуллина Ибрахимова Ризда Риф кызы, филология фәннәре кандидаты, Россия Ислам институтының татар теле һәм мәдәнияте кафедрасы доценты, Җиһаншина Лилия Хаммат Харис кызы, сәнгать фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасы мәдәният өлкәсендә инновацияләр кертү һәм гореф-гадәтләрне саклау ресурс үзәгенең халык иҗатын үстерү бүлеге мөдире. Беренче сорау Айрат Шамилович сезгә. Сез әйтеп китсәгез иде, менә бу кайчан бирле уздырыла һәм нинди максаттан республика каршында нинди максатлар куела? Яхшы, яхшы. Эшне җиңеләйтер өчен, чөнки бу фестивальнең төп инициаторлары без булдык. Әни белән Гөлзада студиясы һәм инде Россия Ислам институты. Мин үзем Россия Ислам институты доценты буларак бик рәхмәтлемен туган институтыма алар күтәреп буңа кушылганга. Бу фестиваль беренче тапкыр ничәнче елда булды әле? 2014 елда без аны башлап җибәргән идек һәм безнең төп идея, төп максат үзебезнең рухи мирасыбыз ядкарларын кайтару, яңарту, популярлаштыру иде. Бигрәк тә безне бик борчыган мәсьәлә иде. Югыйсә инде бәйет, мөнәҗәтләрне башкаручылар барлыкка килгән иде ул моментка. Профессионал артистларыбыз да бар иде. Тик шулай да аның аутентик, табигый рәвештә башкару ысулларын яңадан үстерү бу бик актуаль иде. Әле менә катнашучылар әйтер, Геннадий Михайлович та әйтер, мин буларга тукталып тормыйм. Һәм инде без моны фәнни яктан, оештыру ягыннан да өр-яңадан шулай нигездән алып, һәм иң мөһиме фән белән, мәдәният белән динне бергә кушып, бер юнәлештә алып бару нияте белән башлаган идек. Чөнки яшерен батырым түгел, безнең динебез белән, дин әһелләре белән милли интеллигенция арасында ниндидер менә үзе алмаслык, ниндидер киртә бушлык барлыкка килде. Һәм без инде менә шул бушлыкны безнең милли рухи мирасыбыз белән бергә ялгарга булдык. Һәм инде шул ният белән фестивальне башладык 14 елда. Менә хәзер инде Аллага шөкер, аның 6-сын үткәрәбез. Бик катлаулы, зур чара. Һәм инде ул чарада сез иң кичкенәләрдән башлап, ялгышмасам, иң кичкенә башкаручы, катнашучы, конкурсларда катнашучы һәм инде гала концертта да катнашучы 5 яшьтән алып, иң өлкәне 90ннан үткән әбиләр була. Һәм инде без бик шатбыз, халкыбызда бу традициялар әле исән, аларның кадерен, кыйммәтен белүчеләр бар. Һәм инде без менә аларны барысында безнең бәйрәмебезгә җыябыз. Профессионаллар да бар арасында, үзешчәннәр да бар. Һәм инде концерттан тыш, конкурстан тыш иң мөһиме безнең өчен яңарту эше, агарту эше, популярлаштыру эше, аңлату эше алып барыла. Без үткән елларда менә бу фестиваль кысаларында курслар оештырдык. Менә шул коллективлар өчен безнең экспертлардан лекциялар тыңлаттык. Онлайн форматта булды. Үткән елны пандемия сәбәбе булганга без ул фестивальне җыелышып үткәрә алмадык. Онлайн форматта үтте ул. Һәм инде шулай ук түгәрәк өстәлләр оештырдык. Һәм бу юлы да 20-сендә без фестивалебезнең шул соңгы этабын семинар белән башлыйбыз. Анда экспертларны, жюри әгъзаларын, төркемнәрнең, иҗат төркемнәренең җитәкчеләрен җыябыз. Һәм инде аннары бәйрәм дә була сәгать 2-дә Мәрҗани мәчете каршында. Менә бик шатбыз. Мансур хәзрәт безгә шундый урын, мөмкинчелек бирде. Тарихи мәчетебез каршында бәйрәмебезне башлап җибәрәбез. Ә инде 21-дә Болгар җыены кысаларында махсус ылы майданчыкта гала концертны үткәрәбез, иншалла.
Рәхмәт. Гүзәлә ханым, сез сөйләп киттегез, менә башланган вакытларда нинди кыенлыклар булды, нәрсәләр белән очрашырга туры килде башлап җибәргәндә һәм максатларга ирештек дип саныйсызмы менә хәзер? Микрофонны кабызыгыз. 1999 елдан башлап Кырымда без Сөембикә варислары дип аталган фестиваль үткәреп килдек. Бу фестиваль инде Кырым Россия составына күчкәннән соң 14 елдан без бу фестивальне туктатмас өчен һәм аны тагы да аңа тамыргарак китеп, тагы да рухи мирасыбызны барлау нияте белән аңа илаһи моң дигән фестивальне өстәп рухи мирасыбыз ядкарлары буенча фестиваль үткәрә башладык. Һәм менә бу быел инде 6нчы тапкыр бу үткәрелә. Шуны да әйтеп китим, 1991 елда иң беренче әле мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән торган мин язма чыгарган идем, кашып кына язып, радиода төннә генә язып, ул вакытта әле бер сәхнәдә дә, радиода да, бер каяда әйтергә ярамаган мөнәҗәтләр, бәйтләрне яздырып, шулай итеп пластинка чыгарып, ул пластинканы бөтен дөньяга таратып, бушлай таратып, менә шуннан китте мөнәҗәтләр, бәйтләр. Һәм 93 елда Тинчурин театрында зур иттереп мөнәҗәтләр, бәйтләр кичәсе үткәрдек. Аннан соң инде Кыддус Аби Хыснуллин чыгарды үзенең мөнәҗәтләр, бәйтләр дигән калын шундый Коръән белән чагыштырырга була калынлыгы буенча шундый китабын чыгарды. Анда бөтенесе тарихыбызга да кагылышлы, бөтенесе безнең татарның тарихы менә шушы мөнәҗәт бәйтләрдә чагыла. Шулардан соң ел сайын диярлек без үткәреп килдек мөнәҗәтләр, бәйтләр кичәләре төрле җирләрдә. Һәм инде менә шушы илаһи моң фестивале үтә башлагач, бөтен Татарстан гына түгел, бөтен Россия күләмендә безгә коллективлар кушылды. Балалар да, олы апалар, 15-шәр кеше, 10-ар кеше, 20-шәр кеше, шундый ансамбльләр. Һәм инде бүгенге көнгә ул тагы да үрчеп, тагы да үрчеде. Һәм регионнар бөтен, ул Россиянең бөтен регионнарыннан диярлек. Чувашия, Урал, Чиләбе, Пермь, бөтен Россиядагы бөтен төбәкләр, Ульян өлкәсе һәм хәтта Дагыстаннан, Кавказ республикаларыннан да безгә катнашучылар булды. Шуңа күрә бу безнең зур илаһи моң фестивале зур кулаш алды һәм инде фәнни нигезгә куелды. Һәм менә әлбәттә безнең башта ярдәмчебез булмады, шушы Ислам институты безнең төп терәгебез булды, анда үткәрдек. Һәм аннан соң инде Аллага шөкер дип әйтәм, мәдәният министрлыгы аңлады бу эшнең кирәклеген, чөнки җәмәгать без бит инде хәзер шундый нигә килеп терәлдек. Biz bit югалтып барабыз. 1000 еллык, ул бит безнең 1000 еллык мирасыбыз. Ondan da artıgырак ул мирасыбыз. Безгә шушы мирасыбызны саклау кирәк. Шуны саклар өчен без тамырга ябышырга тиеш. Чөнки халык уйламас булды. Балаларыбыз үзегез күрәсез, нинди җырлар җырлыйлар. Моны хәзер мәктәпләргә кертү кирәк, мәдрәсәләргә кертү кирәк. Бигрәк тә мәктәпләргә, һәр мәчет каршында ансамбльләр булдыру кирәк. Менә Мансур хәзрәт үзе әйтеп китер, ул безгә юлны ачты, үзенең мәчетен бирде. Һәм анда без мөнәҗәтләр ансамбле оештырдык. Алланың биргәненә шөкер, мәктәпләргә кирәк. Бу мөнәҗәтләр генә түгел, монда мөнәҗәтләр, бәйтләр генә түгел. Монда безнең фольклорыбыз, халык авыз иҗаты, ул шул кадәр киң, шул кадәр зур, шул кадәр төпсез, тирән. Безгә моны барларга кирәк. Югыйсә без үзебезне югалтабыз. Үзебезне милләт булудан без югалтабыз. Безгә шушынга ябышырга кирәк. Рәхмәт, бик зур. Мансур хәзрәт менә әйтеп китсәгез инде, дин белән менә шушы рухи мирасның бергәлеге хакында без еш әйтәбез бит инде, безне дин татарны саклап калган рухи мирасын дип шул күзлектән чыгып караганда менә сезнең өчен ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия бу һәм дини нәзарәте өчен дип әйтик. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла рәхмәте булсын. Шуннан да бик менә әһәмиятле бу
mesele, bik mühim. Çünkü biz ilendik indi bu zastoy vaktlarında, komünistler vaktinde tıgı yaramı, bu yaramı, bu yaramı, müzik yaramı, cınlarga yaramı falan nesi yaramı. Bu enkinde Allah birine şükür Müslümanların işi biz bildiremiz. Müslümanlık başta inanı. Şulay bit. İnanı Allah Teala şanu namazını okuyorsun, urazat tutasın hac. Ama lakin Müslüman şunu diyor kişi ol sport bilen de şıgıllene. Müneccatlarda gerek bulsa okuy. Hem bugünkünde bilesem bugünkünde türlü çaralar. Kur'an beygisi var. Azan beygileri var, şulay bir sport yarışları var, küreş boyunca bulsun başka bizim peygamberimiz de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iletken şularga. Hem de Şekibudi Murcani de küp etken, özü küreşçi de bolgan, özü şulay eşmerkeller bilen işten alıp varıp, türlü fondlar bolgan. Bu bizim burası unutulgan. Biz onu unutup kaldırdık. Unutup revolüsyon katlı bolgan eybirlerini bugünkünde Allah'ın birliğine şükür tırgıza başladık. Menajatlar başkara başlayırken kaybırar yeter. Niçikinde sizlerle müzik kralları bilen değil. No yok andi nerse. Qarağız, qarağını okup çıkız. Kayda, qarağında yazılan müzik yaramı deyip. Elbette her bir nesene iki eybiri var. Müzik de var şunday müzik. Yaramı tarafı. Şundan da anda bittiğinde Allah saklasın. Eller indiği neseler de var. Ama lakin her bir nesene iki eybiri var. Müzik da şu var yok. Eğer de maturgına münacatlı, müzika var, münacet bulsun mu, beyt bulsun mu, azanlı bulsun mu, ilahi manlar bulsun mu, başka eybirlerine biz rahmetlenip, genelip tığınıyız. Buna şu an kadar bu önkünden ettiler bittiğinde biz inteligensi veren din ahillerinden araları geçikte girip çıktı. Buna şu ara bitsin idi. Çünkü Şekibudin Mecani de şu an tırıştı, birge bulurga, inteligensi bile birge bulurga, işmekeller bile birge bulurga. Fakat onlara kinek Müslüman kişisi nakşunluğu hadi kişi o ama lakin kungeli bile Allah Teala inangan. Nakşunluğu kişi. Bu yıllarda yıllı spor birine şöyle azan da ite namazın da oku işinde işli bütün yaktan kirgen bu iş. Ama bizim peygamberimiz de şöyle öğretti. Rahmet bile güzela para rahmet rezilege bana bu eybirlerini bizge kilip bana ite elbette orun biliriz. İşi bilmez ki. Elbette bizim öbürüne biz es. Şunu da iteskile bu önkünde Allah bilse bu yakın günlerde mescitte taş salıdılar. İngilizce bu cemiyet mescidine hem şunda meydanda bulur, orunda bulur. Şunda Allah bilse türlü çallara utkerege de Allah nasip etseydi. Rahmat. Gennadiy Mikhailovich, ruhiy mirasni saqlao turunda söz alып barabız ekan, ni derejede ol yo'qolgan bizning xalqning hem ni derejede аны kiri qaytarырга mümkün deb o'ylaysiz? Әлбәттә, күп нәрсәне югалттык. Шулай да әле безнең исән калган көйләп уку илаһи сәнгатьнең төп нигезләре исән. Бүгенге көндә менә шул безнең калган мирасны яңадан тергезү сорала. Менә бу фестиваль да шуңа багышланган. Без шуны максат итеп куябыз. Илаһи моң, илаһи сәнгать әлбәттә үзенең стиле бар. Менә шул стильне бүгенге көндә югалтмасак иде. Билгеле, без бәйт мәнәҗәтләрне фокстрот көе белән дә башкара алабыз. Яисә spirituals белән дә бармак шартлатып та көйли алабыз. Кайбер кеше әйтә, бу заманча үзгәртергә кирәк, заманча башкарырга кирәк ди. Әмма ләкин беренчел сыйфатларын югалтсак, аннары ул бик зур югалту була. Безнең менә бу фестивальдә, безнең төрле конференцияларыбызда, курсларыбызда, барысы да нәкъ менә шул илаһи сәнгатьнең нечкәлекләрен аңлату, халыкка җиткерү, алдагы көндә менә әйтеп кителде инде монда музыка коралларында кулланырга ярамыймы, юкмы дип. Әлбәттә, бу бит инде шәрыктан килгән классик сәнгать. Анда дәф, саз кебек уен кораллары кулланылган. Шуңа күрә без аны да бүген ипләп кенә яңадан кайтарырга
максат итеп куябыз һәм моңа акрынлап ирешәбез. Менә безнең бу фестивалебездә дә ул ачык күренер. Чөнки ул безнең бүгенге көндәге торышыбызның бер көзгесе. Рахмат һәм Айрат сезгә. Сорау, сез мәдәният министрлыгында нинди максатлар куясыз бу фестиваль белән? Хәерле көннәр, ассаламу алейкум. Беренчедән шуны әйтергә кирәк, менә без күбебез музейларга йөрибездер һәм күрәбез ниндидер тарихи бер әйберне, тарихи бер чыганакны һәм аңа ничектер карыйбыз, менә буыннарга килгән инде бу чыганагыбыз, ничектер аны хөрмәтләп карыйбыз һәм менә бу мәсәлән бу бәетләр, бу сакланып калган традиция, ул шулай музей экспонаты кебек аны хөрмәтләп тотарга кирәк һәм аны сакларга кирәк һәм аерым шартлар тудырырга кирәк. Һәм без шуның өстендә эшләргә тырышабыз. Берничә ел дәвамында инде Илаһимын фестиваленә бераз булса да ярдәм бара. Һәм әйтергә кирәк, безнең аерым федераль дәрәҗәдә материаль булмаган мәдәни мирас дигән төшенчә бар. Һәм елдан ел бу төшенчәне бу төшенчәгә бу нематериаль булган мәдәни мираска ярдәм үсә бара, игътибар арта. Шуңа күрә моның бу фестивальнең бу эшләнгән проектның эшләренең киләчәге зур дип өметләнәбез. Бары тик менә шундый Гүзәдә студиясе кебек, Гүзәдә апасы филмы, Резидә апасы филмы, Мансур хәзрәт кебек әйдә баручылар булса инде аның киләчәге булачак. Ресурслар гына түгел, әлбәттә аның иң беренче чиратта кешеләре мөһим. Һәм монда әйтергә кирәк, бу эшкә Галимҗан Ибраһимов исемендәге әдәбият һәм сәнгать институты кушылды, федераль университет, безнең мәдәният министрлыгы каршында Таткультурресурс центр дибез инде, Татарстан традицион мәдәниятен үстерү үзәге, әлбәттә инде безнең консерваториябыз, күрәбез дөнья нәзарәте, күрәбез монда катнашучылар күп, кызыксыну күп, бөтен дөнья татар конгрессы, әле безнең шул даталарда бөтен Россия дин әһелләре форумы, алар да бу чарада бераз катнашырлар дип өметләнәбез, планлаштырыла. Һәм инде менә дөнья нәзарәте менә әйтеп куйдым инде. Һәм әлбәттә менә Болгар җыенында гала-концертна катнашучылар булыр Илаһимыннан. Бу да инде бер зур күрсәткеч, ягъни ел сайын Илаһимын фестиваленең дәрәҗәсе үсә бара. Бары тик инде ярдәм дәрәҗәсе югалмасын дигән өметтә. Һәм әлбәттә мин тарихчы буларак инде әйтеп куям, бу чынлап менә бу мөнәҗәтләргә, бәйтләргә килеп тоташу, аны тыңлау үзе бер ниндер илаһи бер хис тудыра. Чынлап та син менә бу чыганакка тоташып карыйсың, син буыннан буынга, бу ничә йөзләр, ничә гасыр инде менә бу бәйтләр безгә дип тыңлыйсың буларны. Һәм әлбәттә казанлыларны бу фестивальне тыңларга, карарга чакырабыз. Башкалабызның кунакларын, бу уникаль чынлап та уникаль чара. Коръәндә язылганча туганлык җипләрен ныгыту безнең фарзыбыз. Бу менә нәкъ бу да без ныгытабыз бу буыннар белән элемтәне, тарих белән элемтәне, милләт һәм дин белән элемтәне. Шуңа күрә
бу барча халкыбыз өчен мөһим проект булачак дип өметләнәм. Рәхмәт. Рахмат. Лилия Хаматхарисовна, менә хәзер бит инде материал булмаган мирас турында сүз алып бардык. Аны бит инде хәзерге вакытта теркәү рәсми рәвештә шулай ук мөһим. Менә бу өлкә буенча да әйтеп китсәгез иде. Хәерле көннәр. Без инде бөтен конкурсантларга шундый шәп бүләк ясадык, жюри әгъзалары белән, үзебезнең комитетыбыз белән. Без инде аларга менә бу мирасыбызны саклап калыр өчен, бу көйләрне белер өчен хрестоматия эшләдек бик кыска гына вакытта. Анда керә безнең 21 мөнәҗәт һәм бәет. Күбесе инде буларның экспедицион язмалар. Без моны эшләдек Гөлзада ханым, Резидә ханым, Геннадий Михайлович Макаров, мин Лилия Эльдусовна Сарварова, Казан дәүләт консерваториясе профессоры. Һәм инде без берлектә менә шул җыентык өстендә эшләдек. Монда инде керәчәк аның ноталары, аудио язмасы һәм инде сүзләре. Күп кенә мөнәҗәтләрне Гөлзада ханым башкаруында ишетергә була, яшьләр башкаруында, берничә мөнәҗәт минем башкаруда да бар, һәм инде олылар, олы яшьтәге апаларыбыз башкаруында да ул мөнәҗәтләр бар. Һәм инде менә шул җыентыкка без уйладык та шундый QR-код белән эшләргә булдык. Шул QR-код аша аны социаль челтәрләрдән дә ачып язмаларны тыңларга була. Димәк инде менә шул мөнәҗәтләрне өйрәнеп тә булачак, шулай ук тыңлап та булачак. Чөнки күбесе генә менә конкурста катнашканда белмиләр материалны каян алырга. Һәр чакта гел 1-2 мөнәҗәтне bir 10 кеше башкарырга мөмкин. Шундый очраклар икенче елларга да булмасын өчен инде без инде менә шундый җыентык эшләде һәм инде ул җыентык белән конкурсантларыбыз алдагы көннәрдә кулланырлар дип біз инде ышанып калабыз. Әле чыкмады ул, менә ул безнең әле типографиядә чыгачак кына. Әйе. Награждениегә әзер була инде ул безнең алай берсә. Рәхмәт. Сораулар бармы? Микрофонга мөмкин булса. Бunda bitinde iyeli diye ettiler. İyeli şunu ne deyin doldu? Kazan Kırımlı'ndaki mirashane, arada böyle bir şey bitinde müzikal mirasta toplana. Nişet bunda bana bu sizden muhtarlı prezidimde mirashaneden bir kişi de yok. Allah ne seçtiler. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Менә беләсезме, чыннан да мин дә шуны әйтеп китмәкче идем. Рәхмәт Рәшит абый. Менә мондый катлаулы чаралар оештырганда ялгызын гына оештырып булмый берничек тә, әлбәттә, бик дөрес әйтәсез. Һәм шуңа күрә монда оештыручылар исемлеге бер бит тутырырлык. Һәм алар чыннан да туй генераллары түгел, алар чыннан да катнашалар. Һәм фәнни оешмаларны без бик тә тырышып җәлеп иттек менә бу чарада катнашырга. Мәсәлән, безнең семинарларда, түгәрәк өстәлләрдә, курсларда Тел, әдәбият һәм сәнгать Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының, Фәннәр академиясының шул фәнни институтының фәнни хезмәткәрләре катнашты һәм гомумән фикерне барлаганда, концептуаль идеяларны тудырганда без гел алар белән элемтәдә торабыз. Биредә төп оештыручылар җыелды. Иң каймагы дип әйтер идем инде. Шулай да шулай тарих институты, энциклопедия институты, әле без барысын да әйтеп китмәдек. Без алар белән дә элемтәдә торабыз. Һәм ансыгына түгел, бүләкләргә иң зур бүләк ул андый менә бездә катнашучылар өчен ул әлбәттә китаплар. Һәм инде менә шул фәнни китаплар, язмалар, җыентыклар, алар безгә даими биреп торалар. Быел да алардан бүләкләр булыр дип ышанып калабыз. Димәк, аларның катнашуы киңәш, экспертлык фикере ягыннан гына түгел, шундый матди яктан да алар безгә ярдәм итешәләр. Һәм инде риза булсагыз, сүземне дәвам итеп әйтергә телим. Күмәк оештыру мәсьәләсенә килгәндә, чыннан да андый бу бик катлаулы чара, чыннан да ул шундый универсаль күзаллауны таләп итә. Берләшеп бетмәгән төрле якларны, фикерләрне, юнәлешләрне берләштерүне күз алдында тотырга тиешбез диме, андый чара оештыру өчен. Шуңа күрә Айрат менә рәхмәт әйтеп китте. Мәдәният министрлыгы менә үткән елдан башлап
төп оештыручы буларак, инде бюджетка, республикабыз бюджетына кертеп, сметалар алар белән булдырып, һәм төп чыгымнарны алар үз өсләренә алдылар. Бу безнең өчен, беләсезме, менә шундый җиңел әйтә, чөнки без дөресен әйткәндә теләнеп, Хәҗдә бирдек инде. каян нәрсә мөмкин табып, Хәҗдә бирдек. андый чараларны оештырган кеше үзе генә белә, ничек итеп аны булдыруның авырлыкларын. Шуңа күрә без инде зарланып әйтүебез түгел, чөнки бу гамәли күренеш, бу гел шулай була инде ул. Эшне юктан бар эшләр өчен шулай гына мөмкин. Шулай ук диния нәзарәте. Мәсәлән, безнең номинациялардан безнең бары менә мөнәҗәтләр, бәйетләр башкару номинациясе, аннары көйләп китап уку. Татар мәкаме Ул белән. әни тукта әйтеп бетерәм үзем яме, шуала фикерем. Көйләп китап уку номинациясында Кылгалинең Кыса Юсуф, Бәдәвамнар, Ахыр заман такай гаҗәп китаплары, Дастаннар, менә Идегәй дастанын башкаручылар һәм шундый номинация бар. Һәм тагын бер аерым номинация Татар мәкаме белән Коръән уку. Менә бу номинацияны инде менә ничә ел рәттән диния нәзарәте алып бара, бу аларның инде юнәлеше. Һәм шул фестиваль лауреатлары арасында менә шул номинациядә җиңүчеләр килә. Чөнки беләбез, үзебезнең шундый традициябыз, бай традициябыз булды. Татар мәкаме белән Коръән башкару. Коръән инде ул, чыннан да шулай. Аны гарәп мәкаме белән төркиләштереп тә башкаралар. Мәсәлән, Африкада, менә Суданда, нәкъ менә пентатоникага корылган татар мәкаме икән, искиткеч безгә шундый якын. Һәм инде үзебезчә менә татар моңы белән үрелеп барган мәкам белән Коръән ишетсәң, ул бит бөтенләй йөрәккә башкача ята. Шуңа күрә без инде менә шун традицияны да яңартырга тырышабыз. Әле ул татар мәкаме белән башкаручылар бездә күп түгел. Әле аның да авырлыгы бар, чөнки Коръән укыганда аның бит тәҗвид кагыйдәләренә туры китереп, кыйрагат кагыйдәләренә туры китереп башкарырга кирәк. Бездә инде ничә еллар рәттән Коръән уку конкурслары бара. Менә Казан Экспода да бер бик зур конкурс үткәрәчәкләр. Без монда менә шул кагыйдәләрне, шәргыять кагыйдәләрен, каноник, классик кагыйдәләрне аларга туры китереп башкару һәм шуның өстенә әле җитмәсә, безнең милли ахаң белән башкару традицияларын торгызу турында сүз алып барабыз. Һәм шулай ук катнашучылар, оештыручылар арасында. Менә Аллага шөкер. Менә Мәрҗани мәчетендә әйтеп киттек бит. Мин инде заманында Россия Федераль университетында көнчыгышны өйрәнү халыкара мөнәсәбәтләр институтында эшләгәндә үзәк җитәкчесе идем һәм Казан Федераль университеты да күтәреп җибәрде һәм заманында әле мәдәният министрлыгы кушылмаганда без шулай ук ислам мәдәниятен, мәгарифен һәм фәнен үстерү фонды тарафыннан килгән федераль финанслау акчасын шулай ук өлешчә менә шул фестиваль оештыруга да тота алган шундый мөмкинчелекләребез бар иде. Шуңа күрә без бүгенге көндә дә Казан Федераль университетын шулай оештыручылар рәтендә гел күрсәтеп барабыз, чөнки аларның ярдәме фәнни яктан да, матди яктан, оештыру ягыннан да бик зур безнең өчен ресурс булды заманында. Мин оештыручыларны кемнедер әйтергә онытмадым микән, менә шуннан куркам, чөнки безнең ярдәмчеләребез бик күп. Галимнәр кушылды бөтенесе. Галимнәрне Үзләренең лекцияларын укыдылар Zoom программасы аша. Бөтен дөнья татар конгрессы, әлбәттә. Чөнки татарларыбыз бөтен дөньяга сибелгән, без шундый дисперсный народ диләр безне, дисперслы халык. Без чәчелгән, сибелгән халык. Һәм монда инде әлбәттә бөтен дөнья татар конгрессы да гел безнең белән бергә менә җилкәгә җилкә торып, ел сайын бергә алып барабыз. Иң мөһиме Болгар Ислам академиясе. Минем хыялым бар әле киләчәктә Болгар Ислам академиясының шул матур җиһазланган залында оештыру безнең семинарларны һәм конкурсларны шунда оештыру. Әле ансын да күрәм киләчәктә. Аның өчен Резидә, аның өчен беләсезме, әйтәсе килә менә тел, моң, хәтер. Менә 3 әйбер. Шушы 3 мөкатдәс әйбернең бу мөнәҗәтләр, бәйтләр бер генә тармагы. Аның
шушыңа халык авыз иҗаты керә. Халык авыз иҗаты Фәннәр академиясе тарафыннан 12шәр том китаплар чыгарылган. Алар ничә еллар инде 30лап, 40лап, 50ләп ел яталар ул китаплар. Һәм алар буенча бер эштә эшләнмәгән бүгенге көнгә кадәр. Һәм анда безнең бөтен тарихыбыз, анда бөтен яшәешебез, горыф-гадәтләребез, бөтенесе. Без тарихыбызны, мәсәлән, әле теге татар тарихы турында китап чыкканчы белми идек. Менә без шулардан карап, менә шушы борынгы мифлардан, легендалардан, андагы әкиятләрдән, алар чыгарган менә шу китаплардан укып, без инде тарихны белдек. Хәтта Без мәкамнәр, табышмаклар. Әйе, табышмаклар да мәкаль. Ул Нақи Сәмбәтнең 3 томлык, кайсыгыз күргәне бар, менә шундый калын 3 томлык мәкальләр һәм әйтемнәр. Мондый байлык бер генә милләттә дә юк. Бер генә халыкта да мондый байлык юк. Гомумән, менә бу безнең шушы рухи мирасыбыз, ул бер генә милләттә дә шушындый байлык юк. Мәсәлән, бер генә мисал китерәм, мәсәлән, бәйетләр. Bir фаҗига булды, bir кеше үлде, яки берәр сугыш булды. Шундук безнең халык бәйет чыгара. Бу жанр бер генә милләттә дә юк. Менә шундый уникаль безнең милләт, уникаль безнең шушы мирасыбыз, безнең ниятебез әле бу бер генә тармагы. Менә шушы 1000 тармакның бер генә тармагы. Әгәр дә без һәр авылда, һәр мәктәпләрдә, һәр дворец культураларда, һәр уку йортларында, мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә, әгәр дә без фольклор ансамбльләре ясасак, мәчетләрдә әлбәттә фольклор ансамбль ясый алмыйлар, анда шушы мөнәҗәт бәйетләр белән, авылларда, мәктәпләрдә, аларга ни генә бирергә кирәк? Задание. Юнәлеш кенә бирергә кирәк. Алар шундук ясыйлар. Беләсезме, нинди ансамбльләр бар? Менә әле кичә генә без карадык, Кадим Әлмәт дигән төркем бар. Аларга әлмәт татниф ярдәм итә. Монда матди ярдәм кирәк. Матди ярдәмсез эшләп булмый. Костюмнар да кирәк, инструментлар да кирәк. Һәм инде кешеләр репетицион база, җитәкчеләр кирәк. Алар алып барырга тиеш бу эшне. Һәм аның өчен матди ярдәм кирәк. Әгәр дә шулар булса, без бит дөнья күләм уровеньга бу өлкәдә чыкканыбыз юк әле. Бит мин бик күп дөнья күләм фестивальләрдә, фольклор фестивальләрендә, Геннадий Макаровта фестивальләрдә, бөтен дөнья күләм, Лилия, синең дә катнашканың бар. Дөнья күләм фестивальләрдә, фольклор фестивальләрендә без катнаштык һәм күрдек башка төрки халыкларының мәдәниятенең нинди югары үсешкә ия алар. Алар дөнья күләм фестивальләрдә җиңүчеләр, үзләренең костюмнары белән дә, инструментлары белән дә, чыгышлары белән дә, biz кая? Менә берничә ел элек мин Төркиянең телевидениесына барып, менә бергә бардык Геннадий белән, Геннадий Макаров белән бергә бардык. Шунда biz фольклор турыдан-туры элемтәдә фольклор концерты яздык. Ул онлайнда. Анда, беләсезме, мин сорадым, төрки халыкларның бөтенесен язып бетердегезме әле? Бөтенесен дә язып бетердек. Сез соңгылары. Без төрки халыклар арасында үзебезнең саныбыз буенча, безнең шушы мирасыбыз буенча иң бай халык, без әле аны да минем шәхси нием буенча, соравым буенча, шәхси танышлык буенча гына бу эшләнде. Аңлыйсызмы? Монда дәүләт нитергә тиеш, дәүләтнең заинтересованный булырга тиеш. Әгәр дә дәүләт бу эшне алып бармаса, без бай халык, без борынгы халык дип әйткәннән бернинди ни юк. Менә сәнгатең синең кем? Кая синең сәнгатең? Чыгарып күрсәт. Менә бүгенге көндә Ринат Ибраһимов вафат. Ул безне урыс милләте арасында, ул безне дан казандырган татар җегете. Ул таныткан кеше ул безне. Без аңа нәрсә эшләдек? Менә кичә фильмын карадык. Фильмында беләсезме нәрсә күренә? Тавыклар, мискин кәҗәләр, ниләр анда тотып, шулай итеп ул үй төзеп маташа, тырыша 4 баласы белән. Аңлыйсызмы? Без нәрсә эшләдек аңа?
Безнең шундый кешеләребез бар. Без аларга нинди ярдәм күрсәттек? Сәнгать кешеләренә, безнең галимнәргә, акыллы кешеләргә без ярдәм күрсәтмәсәк, матди ярдәм күрсәтмәсәк без аларга, алар бу өлкәдә эшли алмыйлар. Шуңа күрә без түбәндә, иң түбәндә, төрки халыклар арасында без иң түбәндә. Безнең үзебезнең думбрабыз юк бүгенге көнгә кадәр. Без төрек думбрасы белән уйныйбыз һаманда. Безнең дәфебез бар. Ансы да Геннадий Макаров ясаган, думбрабыз да Геннадий Макаров ясаган. Безгә бүгенгедән срочном порядке авылларда не бирергә, указание бирергә, ясасыннар фольклор ансамбльләр, төзсеннәр, мөнәҗәтләр, бәйтләрне күтәрсеннәр. Анда безнең тарихыбыз, анда безнең яшәешебез, анда безнең тәрбия, безнең яшьләр, безнең киләчәгебез ул. Менә тәрбия бүген безнең сәнгатебездә күренә. Тәрбия безнең нинди икәне? Билдән түбән әсәрләр башкарыла, билдән түбән сүзләр сөйләнелә. Адәм көлкесе, карарлык түгел. Шул кадәр хурлык бу безгә. Шуңа күрә без менә шушы эшкә тотындык һәм уйлыйбыз, акыллы кешеләребез безнең бар. Безнең милләт җанлы кешеләребез бар әле. Алар исән һәм әле безнең байларыбыз да бар. Байларыбызның акчалары башка юлга китсә дә, гәрчә, әмма ләкин шушы юлга тотучылар да бар. Менә әле яңа гына шушы фестиваль алдыннан миңа бу районның бер авылында безнең бер эшмәкәребез Ирек Мансурович дигән безнең эшмәкәр, ул 3 ел рәттән инде шушы мөнәҗәтләр, бәйтләр фестивале үткәреп килә. Бер үзе. Менә аңлыйсызмы, шунда катнашырга туры килде. Андый эшмәкәрләр бар, андый кешеләр бар. Төбәкләрдә шушы эшләрне башласалар, үзләренең сүзләренә алсалар, аннан соң беләсезме, бүгенге көндә безнең шушындый ансамбльләр бар. Менә Алпар ансамбле һәм Руслан Алмаз Асхадуллин аның җитәкчесе. Аннан соң Риваят ансамбле бар. Руслан Сырнай ничә еллар буе инде хәзер йөри, ул мескен шушы кадәр Туйларда йөриләр. Туйларда йөри, ул мәҗбүр. Ул безнең рухи мирасыбызны төптән, нигездән күтәргән ансамбль кеше Ринат Гыйләҗев аның җитәкчесе. Бер нинди ярдәм юк. Ярдәм булмагач, бу эшне эшләп булмый җәмәгать. Шуңа күрә безне или сибиреп түгәләр, безнең татар милләтен, безнең мәдәниятебезне, мирасыбызны сибиреп түгәләр, или без дөнья уровенена күтәреләбез. Төрки халыклар арасында без ялтырап торган беренче урында булырга тиешбез. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә минем соравым, теләгем ярдәм итәргә. Бу яшьләргә, бу өлкәдә кем башлап йөри, бу кешеләргә, яшьләргә ярдәм итәргә. Без менә мәсәлән, 1999 елдан башладык, Сөембикә Барислары фестивален. Дәүләттән безнең бер тиен акча безнең алганыбыз булмады. Бер тиен. Шуңа күрә мин телим, эшмәкәрләр, кузгалыгыз. Әгәр татар битмәсен дисәгез, кузгалыгыз. Менә сезгә алдыгызда мирас. Безнең мирасыбыз. Тотыныгыз, ябыштыгыз, булдырыйк. Рәхмәт. Башка кешеләрнең дә әйтер сүзләре бар. Мин әйтәсем килгән иде. Шуннан да менә безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, изге эштә ярышыгыз дигән. Шулай бит, ярышлар үткәрәбез. Алла рәхмәте булсын, менә бу мөнәҗәтләр бәйгесе, булсын шәҗәрә бәйрәме, Бишек җырлары дигән менә без үткәрәбез, чөнки безнең рухи мирасыбызны, халкыбызның рухи мирасыбызны күтәрәбез, кайтарабыз яңадан кайтарабыз. Уйламасыннар, менә мин дә монда килдем, мәчет әһелләре фәкать алар нишәсеннәр, намаз гына укып яталар, дуа кылып яталар, анда шул гына түгел. Без менә бүген көндә төрле эшләр белән булсын, халыкның безнең үзенең рухи мирасын, шулай менә бүген көндә без үзебезнең традицияларыбызны, барыбызны кайтарырга кирәк. Рәхмәт сезгә әйтәсем килә, менә сез бу эштә, бу юнәлештә яхшы эшлисез. Менә сез менә бу илаһи моң белән башкалары безнең шәҗәрә бәйрәме үткәрдек бик. Шулай бит, тагында бишек җырлары, бөтен Рәсәй буенча бишек җырын ярышлары үткәрдек. Анда күпме кеше катнашты. Менә Сахалиннан алып Калининградка кадәр бөтен татарларыбызны без күрдек. Хәтта чит илләрдән дә җибәргән булдылар бу үзләренең язмаларын. Шул хәтле матур. Менә бу хуруф гадәтләрен, халыкның хуруф гадәтләрен ул бит безнең дин менә бәйле.
Менә bu ilahiminde, münacatlerde, beyitlerde, bişik jırıda, şecere beylemede, hem başka türlü çıralar dinle beyle. Allah rahmeti olsun da siz bu nesene bugün kurtarıp çıktınız. Biz özümüzün yaktan elbette nişittir yerden birige tiyişmiz. Elbette rahmet bile dişsiz eşmekerler bile alarsız da bulmayı. Çünkü rivalet seyahatte eğer tarihimizde koytarsak kure biz Şıkhbuddin Mercani yanında telefonlar yığıştırılgan idi. Hem alardan eşmekerler akçaların üzerinden bilip şu yönelişte kiteydi. Bugünkünde de koytarala başladı. Bugünkünde de başladı eşmekerler üzerinden akçaların türlü fondlarga, dini fondlarga birerler. Allah'ın bireyine şükür bu iş kozgaldı, devamlı olsun. Cemaat bir minut tağın bir takdimim var. Менә büyük Tatar halkının meşhur ulu, legendar ulu Rinat İbrahimov vefat. Әйдәгез, bir minutlık metem бар искә алыйк без аны. Dua bulsun. Şunu aytayık. Bizning aytgan so'zlarimiz dua bulsun. Aның ruhuna dua bulsun. Mikrofon. Sizin soru mu? Raşit abi. Себегде Луиза Шамсутдинова инде 6-7 ел иске фестиваль уздырып килә. Ошондой нигә ошаган мөнәҗәтләр, ниләр башкаралар. Бу ел яңгышмасам 3-5 августта Шираттагы фестиваль булачак. Инде чакыру килде. Siz alар белән элемтәдәме? Алар ни дәрәҗәдә алар менә шу Болгарда булачак, нидә берәр шуларның катнашучысы дип әйтимме, берәсе катнашачакмы? Элемтәгез бармы? Hem bundan kileşeket ni мәгънәсендә генә, киңәш мәгънәсендә генә нәрсә әйтмәкче булам сезгә. Булай дип әйтергә була. Төп нине сезнең максатны. Тарихи хәтерне уята торган иң хисле чара дип, иң хисси чара. Илаһи мирас. Рәхмәт сезгә бик зур Рәшит абый. Әлбәттә, Аллага шөкер, без алар белән элемтәдә, безнең кебекләр, шундый шәхесләр белән без инде элемтәдә булырга һәм югалтмаска тырышабыз әлбәттә. Үзем дә анда булганым бар. Әле ансыгына түгел. Нәк табылдан катнашкан Начия Хакимова дигән табылдан катнашкан безнең башкаручыбыз бәйет белән Гран-при яулады үткән ел. Һәм быел да без аны көтеп калабыз фестивалендә. Әле җавабын бирмәде, килә аламы, юкмы дип. Үткән елны Мәрҗани мәчете каршындагы кичкенә генә чара оештырган идек. Шунда ул чыгыш ясады. Күз яшьләре белән шундый рәхмәтле булдым. Мин Татар бистәсендә Казанда булуыма шундый шат диде. Рәхмәт. Рәхмәт, безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Әйтсәм ярыймы алайса? Әйтегез. Риза булсагыз. Бармы әйтәсе сүз тагын кемнең? Җәмәгать, менә чыннан да әни шундый дәртле итеп сөйли. Рәхмәт. Чөнки без бу фестивальне менә бик ашынып башлаган идек заманында. Һәм бүгенге көндә без бик шатбыз. Ул инде менә шундый аңлау да яулады дип әйтергә мөмкин. Безнең инде сафларыбыз киңәйде диергә дә мөмкин, Аллага шөкер. Һәм хәтта менә монда Тат медиада без пресс-конференцияда бу мәсьәләләрне күтәрәбез. Бу инде пресс-конференция түгел, бу үзенә күрә бер шундый хәтта түгәрәк өстәл форматында ала башлады. Шуңа күрә бу тема белән кызыксынучыларны мин инде бик тә теләп 20 майда Мәрҗани мәчетенең конференц залында башланачак түгәрәк өстәлгә чакырыр идем. Ул түгәрәк өстәлнең исеме дә шундый матур әле. Кара әле, пожалуйста, Айрат, синдә язылган исемен әйтик әле име. Башым чуала, чөнки мәгълүмат күп. Һәм шулай ук Татар ислам мәдәниятендә көйләп уку серләре дигән шундый исеме дә матур. Аны безгә Геннадий Михайлович ул шундый матур исемнәр уйлап таба. Хәтта шул җыентыкта инде методик әсбапны да көйләп укырга өйрәник дик, шундый исем бирдек. Шуны менә укып, инде көйләп укырга өйрәнәчәкләр дип, әсбапта да шуны таратачакбыз. Димәк, 20 майда сәгать 10-га Мәрҗани мәчетенең конференц залына чакырабыз. Шулай ук 20 майда сәгать 2-дә Мәрҗани мәчете каршындагы майданчыкта зур
тантаналы бәйрәмебез булачак. Менә куркып торалар оештыручылар, яңгыр була дип. Булмаса әле, булса да без анда күп кунаклар чакырабыз, анда ашау да, мастерскойлар да, чатырлар куябыз. Яңгыр булса, яңгырдан кача торган җиребез дә булыр. Татарны яңгыр куркытмый, зур итеп бәйрәм ясыйбыз Алла бирсә. Мәрҗани мәчете каршында, һәм 21 майда, димәк, сәгать 2дә Булгарда, перспективага дигәндә, без әле әйтеп киткән бу безнең жанрлар, мөнәҗәт, бәйет, көйләп китап уку, татар мәкаме белән Коръән уку, шул безнең рухи мирасыбыз, ядкарлар киләчәктә дә озакка сузылмас дип уйлыйм. ЮНЕСКО каршындагы матди булмаган рухи мираслар исемлегенә керер әле дип ышанып калабыз. Һәм безнең фестивалебез дә бу юнәлештә бер адым дип исәплик, иншалла. Рәхмәт. Бик зур. Төгәллибез матбугат конференциясен. Рәхмәт. Һәм достаннарыбыз. Инде фестивальне тәмамлаганда безнең хыялыбыз, без әзерлибез анда шундый хәзер номерлар, барыбыз да дәф сугып, халык белән меңләгән халык белән зикр әйтү, мөнәҗәт әйтү, бергәләшеп көйләү, ул Геннадий Михайловичның ачык дәресләрендә бөтен халыкны җырлатып, без инде андый тәҗрибәбез бар, һәм инде шулай бергәләшеп әле җырларбыз дип ышанып калабыз. Бу юлы дәфләрне алмадык, хәзер дә җырлатып алыр идек сезне. Җырлар өчен инде безнең чарабызга килегез, иншалла. Рәхмәт бик зур. Төгәллибез.